Тапшыруны башлыйбыз һәм экраннар алдына бүген үзенең матур туган көнен каршы алучы якташыбыз. Иске Атлаш авылында туып үскән. Хәзерге көндә Иске Кулаткада гомер кичерүче Сынчелиева Гөлсем Камил кызын чакырып алабыз. Матур гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән тормыш иптәше Марс, уллары Марат, Марсель, Денис, кызы Галия, килене Алсу чын күңелдән котлап китәләр. Безнең якыныбыз 1980 елның салкын декабрендә дөньяга килә. Салкын кышта туса да, аның күңеле бик җылы, йөрәге шул кадәр барыбызга карата да киң һәм йомшак. Иске Атлаш авылының мәктәбендә 9-нчы сыйныфка кадәр ул укый. Аннары 1997 елны әтиебез белән матур гаилә коралар. Мәхәббәттә 1998 елны беренче уллары Марат туа. 2 елдан соң кызы Галия дөньяга килә. 2009 елны 3нче баласы, улы Марсельга гомер бирә. Ә инде 2014 елны гаиләбезгә тагын бер энебезне, Денисны кабул иттек. 2006 елдан алып, бүгенгесе көнгә кадәр безнең якыныбыз Иске Кулатка үзәк район хастаханәсенең хирургия бүлегендә хезмәт итә. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебезнең, тормыш иптәшем, әниебезнең туган көне. Рәхмәт әни, әти белән күпләргә үрнәк булырлык ныклы гаилә корып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, безнең өчен өзелеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең төпле киңәшләрең белән һәр кемгә ярдәм итәсең. Күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Кем генә килсә дә, тәмле ризыклы өстәлләр, ачык йөз белән каршы аласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянычы, терәге булып, кадер-хөрмәттә, тынычлыкта озак еллар гомер кичерергә язсын сиңа. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Киң күңелле, олы йөрәкле әниебезне чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз һәм аңа дөньяның бар бәхетен телибез, чөнки шиксез ул аларга лаеклы. Моңсуланма әнкәебез, без яныңда булмасак, ялгыш әгәр шалтыратып вакытында куймасак, без оныттык сине диеп уйлый күрмә ялгышып, бу катлаулы дөньяда ул булмый кайчак сыешып. Тик онытма, без һәр вакыт сине истә тотабыз, бары назлап, сөеп кенә һәр чак телгә алабыз. Кадерле Гөлсем Камиловна, тормыш иптәшегез һәм балаларыгыз теләкләренә без дә рәхәтләнеп кушылабыз. Махсус сезгә дип бик матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Анда булгач, шундай күңелле рәхәт. Барысы бар
güzel Матур чәчәк бәйләме Мин яратам